Хәзер игътибарыгызга Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән берлектә әзерләнгән мәдәни ярдәмче сәхифәсен тәкъдим итәбез. Без бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар турында сөйлибез. Казан яшь тамашачы театры 30 октябрьдә тамашачыларны Туфан Имаметдинов куелышындагы «Нос» дигән спектакль белән сөендерәчәк. Режиссер Николай Гогольның мәзәк повестен калейдоскоптагы рәсемнәр кебек бер-берсен алыштыручы образлар һәм типажларның шиксез карнавалына әйләндерә. Спектакль Кече Ватан мәдәнияте федераль проекты кысаларында куелган. Түбән Кама дәүләт татар драма театры 28 октябрьдә Туфан Миңнуллинның Алпамыш алпавыты комедиясен күрсәтә. Спектакльдәге вакыйгалар Иштугановлар гаиләсе яши торган Алпамыш авылында бара. Гаилә зур, аларның барысы да тәрбияле. Менә бөтен авылда нибары шушы йорт кына калган. Авыл үссен өчен улларын өйләндерергә кирәк. Ә киленне кайдан алып кайтырга соң? Аны урларга гына кала. Кызыклы сюжет, көлү өчен сәбәп тә бар кебек, әмма моңсу комедия. Ни өчен Алпамыш авылында бер генә хуҗалык калган? Кешеләрне туган яктан чыгып китәргә нәрсә этәрә? Киләчәгең нинди татар авылы дигән сорау туа. Әмінә әкият Татар дәүләт Курчак театрында премьера 29 һәм 30 октябрь көннәрендә театр сәхнәсендә Нәкый Сәнбәтнең Мырау Батыр исемле легендар әсәре куела. Режиссеры Илгиз Зәйниев. Сезне милли җыр биюгә, уен көлкегә бай зур тамаша көтә. Шук һәм Наян Мырау Батыр безнең нәни тамашачыларыбызны тапкырлык һәм батырлык аша явызлыкны җиңәргә өйрәтер. Мырау Батыр сезне премьерага чакырып кала. Габдулла Кариев исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачы театры 30 октябрьдә «Яратып туя алмадым» спектаклен күрсәтә. Пьесаның нигезен Сахибҗамал Волжскаяның соңгы елларга караган архив документлары һәм тарихи чыганаклар тәшкил итә. Ул гомеренең соңгы елларын Чистай психоневрология интернатында уздыра. Хатын-кыз ялгызлыгы, авыру белән көрәшү, интернатта тормышка ашырылган хыял. Ренат Аюповның мелодрамасы нәкъ менә шуларга багышлана. Геройны кызганыргамы яки киресенчә горурланыргамы? Тамашачы моны үзе хәл итәр. 27 һәм 28 октябрьдә Әлмәт Татар дәүләт драма театры сәхнәсендә әкият Татар дәүләт Курчак театры гастрольләре уза. Биредә әкият Курчак театры тамашачылар яратып өлгергән иң яхшы тәрбияви яктан әһәмиятле спектакльләрен күрсәтә. Нәни сабыйлар өчен интерактив гыйбрәтле әкият, шулай ук рус халык әкиятләренә нигезләнгән лирик, мистик, крошечка, хаврошечка куелышы тәкъдим ителә. Ә яшьләр һәм өлкәннәр легендар Ханума спектаклен карый ала. Әлеге спектакль күп кенә дәрәҗәле халыкара Курчак театрлары фестивальләре дипломанты. Ханума спектакленә билетларны Пушкин картасы программасы буенча да сатып алырга мөмкин. Ә хәзер концертлар турында. 26 октябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге концерт залында Органа Плено фестивале Россиянең халык артисты, органчы Рубин Абдуллинның концерты була. Программа француз композиторы һәм органчы Сезар Франк иҗатына багышланган. 28 октябрьдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында «Сәламлибез сине, София» дип аталган София Гобайдуллинаның юбилей концерты була. Исеменнән үк күренгәнчә, ул масштаблы концерт. Россиядә һәм Татарстанда беренче тапкыр София Гобайдуллинаның заманча музыка үзәге оркестры юбилярның зур әсәрләрен башкара. Дирижерлар Эстония, Израильдан Андрес Мустынин белән Анна Гулишамбарова. Солистлар Мәскәүдәге заманча музыка ансамбленнән Михаил Дубов фортепиано, Иван Бушуев флейта, Олег Танцов кларнет, Роман Минц скрипка. Концертны Мәскәүдән музыка белгече Ярослав Тимофеев алып бара. Концертка Пушкин картасы белән керергә мөмкин. 27 октябрьдә Ля Примавера Казан камера оркестры пиано Оптимум фортепиано марафонын дәвам итә. Казанга Россия пианисты һәм композитор Никита Мдаянц чакырылган. Ул күп кенә халыкара конкурслар лауреаты, актив концерт эшчәнлеген алып бара. Концерт программасында Моцарт, Бетховен, Шор әсәрләре бар.
12 декабрьгә кадәр Зөядәге тарих музейының күргәзмәләр залында күк һәм җир сугышчылары, тарихта һәм мәдәнияттә изге сугышчылар образлары феномены дигән темага күргәзмә эшли. Күргәзмә бөек полководец һәм дәүләт эшлеклесе князь Александр Невскийның 800 еллыгына багышлана. Күргәзмәдә 100дән артык экспонат, кыйып ясалган иконалар, складлар, сирәк китаплар, кулъязмалар, елъязма миниатюралар, археологик артефактлар, нумизматика әйберләре, хәзерге заман рәссамнары әсәрләре тәкъдим ителә. Музей тыюлыкның социаль шелтәрләрендә күргәзмә буенча видео экскурсияләр сериясендә карарга мөмкин. Бик кызыклы булачак. 26 октябрьдә Калып иҗат берләшмәсендә премьера Алина Бикмуллина, Айгөл Абдрахманова, Райнур Әгъләметдиновның хикәяләреннән «Өчәү» дип исемләнгән куелыш режиссеры Әминә Миндиярова. Бу шундый үзенә бер төрле спектакль, ул фрагментлар һәм театр пространствосы буйлап сәяхәт рәвешендә булачак. 3 яшь авторның, 3 прозаикның китаплары буенча, булар Райнур Әгъләметдинов, Алина Бикмуллина һәм Айгөл Абдрахманова. Без шулай итеп 3 карашка, 3 дөнья сурәтенә һәм 3 фәлсәфәгә күмеләбез. Спектакльнең куючы режиссеры ул шулай ук яшь режиссер Әминә Миндиярова. Көтеп калабыз, Калыпның ишекләре сезнең өчен ачык. 29 октябрьдә Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрында Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча куелган «Капка» драмасының премьерасы күрсәтелә. Спектакль Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы һәм театр әһелләре берлеге ярдәмендә куела. Капка төрки дәүләтләр арасындагы конкурста 2нче урын яулап, Мәхмүд Кашгари исемендәге халыкара премияга ия булган әсәр. Куючы режиссер Олег Кинжагулов, автор Айгөл Әхмәтгалиева. Бүгенгә менә шулар. Мәдәниятле халык, бай халык, мәдәният, сәнгать казанышларын, гореф-гадәтләр, йолаларны яхшырак белим дисәгез, театр, концерт, күргәзмә залларына рәхим итегез.